Завести можешь сам? Не тяжело? Точно? Булачак һәм хәзерге чемпионнар каршылый президентны. Бу мотокросс буенча Дастав клубында шөгыльләнүчеләр. Давай, молодец. Все, настоящий чемпион. Чемпионнар тәрбияләү өчен шартлар кирәк, алар булдырыла да. Бу ябык футбол манежы узган елның көзендә генә ачылды. Молодец. Молодцы, вот какие. Вам нравится здесь? Хорошо? Яхшымы монда? Рөстәм Миңнеханов мондагы шартлар белән таныша, кырдагы япманың сыйфатын да бәяли. Монда тупмен уйныйбыз, җигрәбез и футбол уйныйбыз. Тренировочный процесс. Кыш буе шушында шөгыльләндек, моңарчы урамда карда уйный иде, хәзер иркен, уңайлы. Яңа объект монда ел әйләнәсе шөгыльләнү мөмкинлеге бирә. Бүген биргә 300-дән артык яшүсмер йөри, 9 тренер эшли. Это мячик подорожал. Районның прокуратура хезмәткәрләре дә халыкны яңа бинада кабул итә башлый. Ваша работа, она непростая. К вам никто с радостью или с какими-то хорошими вещами не приходит. Люди обращаются за справедливостью, люди обращаются, чтобы закон был справедлив. И, конечно, это очень серьезная, большая работа. И там, где вы работаете, это должно быть достойное место. Это большая ответственность. Шундый бина ачылу ул җаваплылык та кешеләр өчен барысында эшләргә тиешсез. Бүген район прокуратурасында штатта 200-дән артык хезмәткәр, барлык кабинетлар кирәкле техника белән җиһазландырылган, конференциялар залы, архив бүлмәсе бар. Яшел Үзән шулай үзгәреш кичерә. Үсеп килүче буынга спортта, иҗатта уңышка ирешү өчен мөмкинлекләр тудыралар. Гаилә белән ял итәргә иҗтимагый киңлекләр булдырыла, хезмәткәрләргә эш шартлары яхшыра. Бу барысы да халыкның яшәү сыйфатында чагылыш табарга тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.